Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Тукай районы бакчачылык ширкәтләре төзелеш калдыкларына күмелә. Мондый тәртипсезлек белән көрәшүдә нинди чаралар күрелә? Медицина ярдәме якынайды. Мәләкәс Ар-Ягы микрорайонында 4нче шәһәр өлкәннәр шифаханәсенең филиалы ачылды. Тукай районы бакчачылык ширкәтләре төзелеш калдыкларына күмелә. Моның сәбәбе әдәпсез шәһәрдәшләребез. Алар чүп-чар чыгара, әмма каты коммуналь калдыклар полигонына кадәр бармыйча ташлап калдыра. Мондый тәртипсезлек белән көрәшүдә нинди чаралар күрелә? Бу хакта алдагы материалда. Кода гранит кисәкләре, бетонны каплау өчен клеенка калдыклары, Яблочко бакчачылык ширкәте урамнары төзелеш калдыклары белән тулган. Алар бу урында инде беренче тапкыр гына барлыкка килми. Это явно не садоводов, это мусор привезенный. Либо жители Тукаевского района валят на эти территории, которые строят частные дома, либо жители города. Безнең төшерү төркеме шәхси компанияләрнең һәм фирмаларның каты коммуналь калдыклар полигонына төзелеш калдыкларын чыгаруга лицензия бармы юкмы икәнлеген үзе ачыкларга булды. Моның өчен без популяр интернет-сервиска кердек һәм белдерүләр буенча шалтыраттык. Барысына да бер үк төрле сораулар бирдек. Тәртип бозучыларны тоту җиңел булып чыкмады. Әмма бәхет безгә барыбер елмайды. Тик менә сөйләшүне кызганычка каршы язып булмады. Шуңа күрә без реконструкция ярдәмендә диалогны торгыздык. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, сколько будет стоить вывоз строительных отходов? Стоимость могу определить по фотографии. Пришлите мне в WhatsApp, а вам какую машину надо? Можно «Газель»? Газель получается у нас от 2 до 5,5 в черте города. А у вас есть договор и лицензия на утилизацию строительных отходов на полигон ТКО? Ну, смотрите, насчет этого можете не заморачиваться. За ваши деньги мы его увезем. Төзелеш калдыкларын махсуслаштырылган оешмалар чыгара. Алар белән турыдан-туры килешүгә төзергә мөмкин. Если это как-то обременительно для жителя, то он может через посредников, так скажем, транспортировщиков отходов, заключить непосредственно с ними договор, либо на каких-то других основаниях, сделать заявку, он уже непосредственно привозит к нам эти отходы. Но если это только радивый, так скажем, транспортировщик, у которого есть с нами договор. Санкцияланмаган шүплекләрне видеога төшереп, тәртип бозучылар белән көрәштә ярдәм итәргә мөмкин. Хокук бозучыларның йөзләрен һәм машиналарының номерларын төшергән очракта, шунда ук Республика экология министрлыгының Кама буе территориаль идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Медицина ярдәме якынайды. Бу атнада Мәләкәс Ар-Ягы микрорайонында 4нче шәһәр өлкәннәр шифаханәсенең филиалы ачылды. Бу вакыйганы биредә яшәүчеләр берничә ел көтте. Шуңа күрә беренче пациентлар инде медицина учреждениесенә килде. Биредә Шолтова телеканалының төшерү төркемендә булып кайтты. Добрый день. Сегодня мы можем выдать вам направление на диспансеризацию. То есть мы направление выдаем здесь, а все обследования вы проходите уже в 4-й поликлинике, в основном здании на Зябе. Венера Садыкова 4нче шифахана филиалы ачылуга шатланып туя алмый. Аның сүзләренчә, гаиләсе белән ул Мәләкәс Ар-Ягында 8 ел яши. Бу вакыт эчендә алар медицина учреждениесенә зәпкә йөргән. Әлбәттә, бу җиңел түгел, чөнки микрорайонда транспорт белән проблемалар һәм сәламәтлек ягыда четырлеклерәк. Я гипертоник, со стажем уж считается. Вот мне очень удобно. Я рядышком живу, 21-20. Мне прям это 10 минут ходьбы до поликлиники, вот до филиала. И у меня муж радуется. Он тоже у меня сахарный диабетчик. Ему надо будет почаще обращаться к терапевту. Мәләкәс Ар-Ягында гомуми практика табиблары офисы эшләячәк. 4нче шифаханәнең филиалы дүшәмбе көнне генә ачылды. Анда көннән-көн пациентлар саны арта бара. 3 көн эшлибез инде. 3 көн эчендә 50 кешедән артык кабул иттек. Алар безгә рәхмәт әйтәләр. Бу офис аларга бик кирәк. Чөнки аларга якын. Шулай ук 4нче шифахана филиалында анализлар тапшыру һәм диагностик тикшерүләр үтүгә, медик-социаль экспертизага юлламалар да биреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Меңлеген сүзләргә караганда ярдәм яхшырак өлешчә мобилизацияләү игълан ителгәч, шәһәрдә яшәүчеләрнең күбесе хәрби бурычлыларга ярдәм итү өчен берләште. Шулай итеп, кайбер волонтерлар җылы оек башлар бәйли башладылар. Автошәһәрдә беренче вакытта кирәкле әйберләр җыелган сумкалар тапшырдылар һәм әлбәттә Чолотова телерадио компаниясе да гуманитар ярдәм җыюда катнашты. Чолотова телерадио компаниясе да читтә калмады һәм мобилизацияләнүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыюда актив катнашты. Иң беренче чиратта нәкъ менә гадәти шешәле эчә торган су кирәк булуы ачыкланды. Ул ризык әзерләгәндә, кайнар чәй ясаганда, яраны эшкәрткәндә һәм башкалар өчен кулланылачак. Барлыгы 200 шешә җыелды. Күңел радиосының 25 еллык юбилее уңаеннан башкалабыз Казанда без беренче тапкыр безнең яшьлек җырлары дип исемләнгән концерт программасын тәкъдим иттек. Анда бары тик 80-90 елларда популяр булган хитлар гына яңгырады. Һәм менә шушы концерттан кергән акчаның бер өлешен без үзебезнең мобилизацияләнгән ир-егетләребезгә кирәкле әйберләр алып җибәрергә тотачакбыз дип вәгъдә биргән идек. Бүген ниһаять менә шушы вәгъдәбезне үтибез. Шолда гуманитар ярдәм җыю буенча 4 пункт бар. Нур яшьләр үзәгенең йөкнең беренче партиясе җибәрелде инде. Хәзер икенчесе туплана. Халык кирәкле әйберләрнең барысы да җылы киемнәр, дару препаратлары, хатлар һәм башка әйберләр китерә. Самое душевное, что останется в памяти у нас, это то, что женщины, бабушки вяжут своими руками носки и приносят их для отправки мобилизованным. Волонтеры, в свою очередь, пишут записки, которые вкладываются в эти носочки. Тупланган әйберләрне җибәрү кайчан булачагы әлегә билгеле түгел, ләкин гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. 28 ноября. ДК КамАЗ. Щелкунчик. Волшебная зимняя сказка в постановке Государственного академического театра «Русский балет». Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун». Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru.